2020 елда онкологик сирдән 6188 кеше вафат булган. 5 ел эсендә яман сирдән үлем осрагы 3,5% арткан. Нинди ысулдар аша сирде алдан искәртергә мөмкин? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Яман шеш сиренә бәйле һораулардан Республика онкология диспансеры табибы Замир Абдуллинга мөрәҗәгать итәбез. Замир Салихович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Замир Салихович, бына был хандар 6188 ул кеше гомере, шулай бит. Был нинди хандар, нимә турында һөйләйгән был хандар? Хәзерге вакытта эпидемия вакытында һәм без нимәһен, нинди выводтар эшләй алабыз. Азмы күпме был хандар? Был хандар средний, күп түгел. Чөнки күп кешеләр, мәсәлән, хәзерге вакытта йөрәк авырулары белән үләләр һәм эпидемия вакытында ковидтан да күп кешеләр. Онкология һәм ковид әлбиттә ул насар нимәгә килеп сыгала. Эземдә килтерү мөмкин. Чөнки кешеләр, мәсәлән, үпкә яман шеш менән яки ашкадан яман шеш менән авырга, шул ковидтан безгә онкологларга нимә яман, без бер нимә эшләй алмыйбыз. Бер яки 2 айда, чөнки кешенең ковидтан һуң кан куера. Шуннан хәлһез кала кеше. Безгә химиотерапияһын яки нур дәвалау менән яки хирургия менән бер нәмә эшләй алмыйбыз, чөнки кеше. Сез бары тик күзәтә генә алаһыз килеп сыгамы? Диагностиканы без беләбез, что кеше шул яман шеш менән авырый, бер нәмә эшләй алмыйбыз был вакытта. Әгәр ул хәлгә килһә, без ПЦР алабыз, яки кандың анализын алабыз, иммуноглобулинга карап, без һуңрак хирургияны эшләй алабыз, юкмы уны карыйбыз. Шулай. Замир Салихович, шулай итеп, демәк, хәзер Республика онкология диспансерында ниндидер шундай катмарлы операциялар эшләү мөмкинлеге сикләнгән килеп сыга? Хәзерге вакытта без карыйбыз, хәзерге беренче, икенче стадиялар без эндоскопия менән шөгыльләнәбез. Авыр операциялар, зур операциялар, 6-8 сәгатьлек операцияны без хәзерге вакытта эшләй алмыйбыз, чөнки кешенең операцияннан һуң, мәсәлән, ИВЛ-дан һуң күп көсөргәнеш таләп ителә. Нидер килеп сыга, осложнениялар килеп сыга. Шул ковидтың да ни. Мәсәлән, кеше безгә килә, әмма ковидтың признаклары ул 2 айдан һуң гына билдәле була. Нимә ул эшләгән, кем менән сорашкан, тикшерә алмыйбыз бит. Тикшерә алмыйбыз, Шуннан безгә килә, 3 көндән һуң без компьютер томографияны эшләбез, операцияны һуң күрәбез. Мәсәлән, кешенең шул матовый стекло килеп сыга, операцияны һуң ковид булып сыга. Һәм ковид үз сыратында инде былай да сирле кешене хәлһезләндерә, уның бына ябай вирустарга да каршы тору мөмкинлеге сикләнә бит инде. Бына компьютер томография дигән, компьютер томография хәзер нимәдәндер нисектер үзенең үткәрүеннән шикләнгән кеше эшләргә бара. Бына бу нисектер ошо яман сирде асыклау арттырдымы ул? Арттырды, чөнки хәзерге вакытта эпидемия вакытында күп итеп компьютер томографияны эшләбез. Мәсәлән, кеше күп итеп йөткерһә, мәсәлән, температура булһа, уны поликлиника аша компьютер томографияга җибәрәләр. Компьютер томография бит карайбыз, бармы уның пневмония, юкмы, пневмония булмаһа, кайбер вакытта яман шеште асыклана, беренче стадияла. Улай да булып килеп сыга. Берничә кешене операцияны эшләнем ул вакытта. Бuna статистика буенча 5 ел эчендә 3,5%-ка сирде асыклау арткан, әмма халык арасында сирде беренче, икенче сорактарда стадиясында асыклау кирһенсә кәмегән һәм диспансер исәпкә алуда кәмегән. Бу нимәгә бәйле килеп сыга? Беренче, икенче стадиялар асыклана. Быел безнең 53% беренче, икенче стадиялар. Әмма кешеләрнең статистик буенча тулыгын әйтә алмыйбыз, чөнки мин 9 ай турында әйтәм. Һәм былтыр, мәсәлән, 51% булды. Быел күбрәк асыклаган булды. Күбрәк, әмма былтыр без хәтерләбез. Күп итеп
локдаун һәммәк булды. Мөрәҗәгать итүчеләр һанына караганда дип әйтергә кирәктер монда. Ә кешеләр күп мөрәҗәгать итәме? Кешеләр күп мөрәҗәгать итәләр. Хәзерге вакытта безнең битне ядылу өчен безгә онкодиспансерга ул телеүзәк медицина аша ядалар мәсәлән шундай мөмкинлекләр бар. Үзәк онкологик бүлекләрдә мәсәлән районнардан онкологка баралар. Онколог уже безгә әйтә мәсәлән был кешенең беренче, икенче стадиялы яман шештең авыруы бар. Ягъни хәзер бына республика онкология диспансерына язылу еңеләште, эләгү еңеләште. Еңеләште, чөнки сират булды, кешеләр килделәр, күп итеп 50 кешене каранык. Әмма был 50 кешенең, мәсәлән, 10 кешенең яман шеш булды. 40 кешенең, мәсәлән, унда доброкачественный яки бронхит булдымы, пневмония булдымы, шулай. Без әйтәбез, мәсәлән, онкологларның рентген, яки компьютер томография эшләһәгез, яки үзенә эшләһәгез, әгәр шеш табылһа, димәк безгә ибәрегез. Шулай яки ни булай да килеп сыга, мәсәлән, катын-кызларның битләренә карыйлар үзенә. Һәм мәсәлән әйтәләр, унда 2 сантиметрлык шеш бар. Без әйтәбез, пункцияны эшләгез. Пункцияны эшләгәндән һуң безгә ибәрәләр. Мастопатия. Димәк, безгә ибәрмәскә кирәк. Бына инде районлаштырылган, бына шундай үзәк, һезнең үзәкләрдә инде даваларга мөмкин. Ә бына ошо үзәктәр булдырылу республикала хәзер ниндидер система барлыкка килде дип әйтә алабызмы? Һәм бу система һезнең бына үзәк клиник дәвахананың ничектер эшен еңелләштердеме? Еңелләштерде, чөнки хәзерге вакытта үзәк онкологик бүлекләрдә химиотерапияны эшләйләр. Элек мәсәлән безнең бүлектәрдә күп итеп кешеләр төрле районнардан безгә килделәр, химиотерапияны эшләтергә. Бары тик республика онкология диспансерында гына химиотерапия үтә була иде. Килделәр, Белореттан килделәр. Хәзерге вакытта Сибайда бар, Белоретта бар. Декабрьдә Бөрелә асылы үзәк, Октябрьскийда үзәк бар. Стерлитамакта, шулай Нефтекамскийда. Күп кешеләр унда химиотерапияны алалар. Шул химиотерапия дарулар ул хәзерге централизованный онкологик диспансерда килеп сыга. Элек мәсәлән нисек булды? Без Сибайда шул схемаһын эшләшә алмайбыз, чөнки безнең шунда дарулар юк. Хәзерге вакытта бар, чөнки ул безнең филиал һәм дип атала. Ә һез бына мәсәлән Сибайдагы я булмаһа Бөреләге шул ук пациентларга уларның ничек дәвалануларын күзәтеп бару мөмкинлеге бармы? Без уны күрәбез, чөнки хәзерге вакытта без Промет аша карый алабыз. Бердәм система аша инде. Система аша һәм мәсәлән онкологтың һорау булһа, консультация бирү мөмкинлеге бар. Без телеүзәк медицинаны аша biz шул мөрәҗәгатьләргә җавап бирәбез. Ягъни медицина был яктан һанлы технологияларны куллана һәм ул мөмкин тиклем күбрәк кешене тикшерергә, өйрәнергә һәм уларга медицина ярдәме күрсәтергә мөмкинлек бирә. Әмма шулай да үлем осрактары бар. Бuna ничек искәртергә был яман сирде? Төп ысулдар. Төп ысулдар, мәсәлән, ябыгау. Капыл гына ябыгау. Капыл гына ябыгау. Онан һуң йөткәрү, беринде үзендә шеш табу, миңдең, мәсәлән, кара булу яки кан килеп сыгу шул миңдән. Онан һуң авызда мәсәлән булган язваларда кан килеп сыгу. Шуннан гомумән үзеңнең организмыңды күзәтеп тыңлап барырга кирәктер мөгаен, шулай бит. Катын-кызларга шул битләргә һәм янәс биткә тоже карарга мөмкин кирәк буласак мәҗбүр балалар инде гинекологларга барырга кирәк, ир егетләргә, урологларга барырга кирәк. Чөнки ир егетләрнең 45 яшьтән һуң янәс биденрагы рискы бик зур. Чөнки хронический простатит кешеләрнең әйткәндәй, бына безнең төбәктә күбрәк ниндәй яман сирдән ниндәй төрләр асыклана күбрәк? Безнең беренче урында катын-кызлар биҙәррәге,
икенче урында үпкә Күкрәк яман шеше, шулай. Үпкә яман шеше, шуннан тире яман шеше, ашкадан, калын исәк, яман шеш. Унан һуң ир егетләрнең енес биде. Шуннан катын-кызларның шул енес битләре арагы. Һәм бына диспансеризация әлеге вакытта туктатылып тора, ул бына ничектер һеҙҙе уйга һаламы? Борсы сөнки кешеләр, мәсәлән, без искә төшердек, күбрәк кеше килгән диспансеризацияга. Хәзерге вакытта күп кешеләр килмәделәр. Шул эпидемия куркалар. Ул беренче, шуннан күбеһенче хәзерге терапевтлар, шул төрле дәваханалар хәзерге вакытта инфекцион госпитальгә әйләнеп киттеләр шулай. Кешеләрнең, ягъни үзләренең организмындагы ошо ниндидер үзгәрешләрне тикшерергә мөмкинлеге сикләнә барыбер. Бына вакцинацияга килгәндә нимә кәңәш итәһегеҙ онкосерлеләргә? Без нинди кәңәш итәбез? Мәсәлән, кешенең 3 ел ремиссия булһа, димәк, вакцинацияны эшләргә кирәк. Эшләй алалар. Ягъни 3 ел эчендә әгәр кабатланмаган икән сире, мөмкин эшләргә тиһегеҙ. Әгәр, мәсәлән, кеше лимфома яки гематологик аурудар менән ауырһа, поликлиникала терапевт яки онколог ул карай һәм методфот эшләй ала, мәсәлән. Шунсынки гематология һәм лимфома аурудар менән унда тулыһынса иммунитетка бәйле аурудар. Шулай. Мәсәлән, кеше бер ай эчендә, мәсәлән, операцияны эшләткән, шул 2 ай, 3 ай ул бер нинди вакцинация турында һакланырга кирәк. Һакланырга кирәк. Хут бармай, чөнки кешенең шул яраһы заживать итмәгән. Уңалып итмәгән. Шуга кеше хәлһеҙ кала, мәсәлән, шул вакцинацияны. Шуга уйлара кирәк терапевт яки онколог яки хирург карай һәм әйтә, мәсәлән, шул вакцинация кирәкме, юкмы. Замир Салихович, шулай итеп тамашасыларга нинди теләктәр еткерәһегеҙ? Сәламәт булыгыз, сәламәткә хөрмәт итегеҙ, һау булыгыз. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Республика онкология диспансеры табибы Замир Абдуллин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау, сәләмәт булығыҙ.